Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, сез Хозур ТВ телеканалын карыйсыз. Хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезнең белән мин Резида Салахова. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта журналист, Тәртип радиосының баш мөхәррире, Ихлас Бәйрәм агентлыгы җитәкчесе Ризалә апа Исмәгыйлова. Ассаламу алейкум, Ризалә апа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ризалә апа, бәхет башы тәүфик, тәүфик башы тәртип, тәртип башы әдәп, иман, михрбан, шәфкать гыйбарәсе сезнең тормыш шигәре дип әйтергә буламы? Хәзер бәлки шулайдыр инде, чөнки ул минем кайчандыр язылган шигырьнең юллары. Малайның туган көненә, Алла малай улымның Инсафның туган көненә мин битенә әзрәк шул языштыргалыйм. Шул шигырьгә кергән юллар ул. Менә язмыш шулай китереп чыгарды, Тәртип радиосына килгәч инде, ул теге баштарак слоган дип әйтәбез бит инде. Шуның кебек кирип китте үзеннән үзе. Чынлыкта барбыр бөтен кеше үзенең әти-әнисеннән дә бәхет башы тәүфик икән ишетеп үсәйбез бит инде авыл балалары. Без әниләр теленнән теге биш вакыт намазлы кешеләр булмасалар да, әти-әниләр барбыр теге иманлы тәрбия алып үскән кешеләр дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә бу бала чактан канга сеңгән сүзләр хәзер инде яши аның мәгънәсен тагын да тирәнрәк аңлыйсың инде. Ул элек теге кеше әйткәнне кабатлап кына йөрү кебек тә була бит ул яшь вакытта инде. Аннан соң мәгънәсен тирәнәя, менә бу тәртиптә эшли башлагач инде шуннан да бәхет башы тәүфик, тәүфик башы тәртип, тәртип башы әдәп, иман, михрбан, шәфкать икәненә ышандым инде мин. Димәк, юл башында әле тормыш шигәре андый түгел иде. Бу инде тора-бара тулылана барды. Әйе, ул тормыш тәҗрибәсе дә, тормыш бит ул теге сынау белән дә күзеңне ачып китереп бастыра, бөтен нәрсәне теге ачып бирә. Үзе Аллаһ Тәгаләнең хикмәте зур бит инде шундый. Дингә якынаю ничек булды, Ризалә апа? Менә сынауда китереп бастыра дисез, Аллага кеше, кайбер кеше бит инде сынау аша килә дингә, шулай бит. Кайбер кеше менә сәгате сукканын аңлый да килә, кемдер бәхет аша килә. Менә сез ничек килдегез? Ул бит инде беләсезме? Әйткәнемчә, менә кичкенәдән барбыр без ничек дип әйтим. Безнең әтинең дә мәрхүм әйтә торган сүзе бар иде. Сез теге кем генә булсагыз да, кая булсагыз да, нинди белемлесез, анда минем эшем юк, сез кеше булыгыз дип әйтәдер. Кешелеклелек ул безнең канга сеңгән әйбер инде. Чөнки ул ничек дип әйтим, син 5 түгел 15 вакыт намаз укырга мөмкин. Кеше диме, кат-кат киенергә, чырналырга да мөмкин, ләкин әгәр дә аның калбы дөрес, күңеле чиста булмаса, ул барбыр дөрес әйбер булмый дип әйтәм. Чөнки менә әйткәнемчә, ул гаиләдән килә, ләкин ничек теге авыз тутырып ул бит инде дингә килеп беттем дип әйтү беркайчан да булмый торган өчен, ки укыган сайын үзеңнең күпме надан икәнен аңлыйсың. Шуның кебек, шуңа әзрәк кенә сынау беләнрәк килергә туры килде инде. Чөнки менә теге тел дигән әйбер ул бит сөйли инде. Сөяксез әйтә торган гадәт бар иде шундый, минем дә намаз укыйсы килә. Хәзер менә үземне искә төшерәм дә, сиңа кем комачаулаган намаз укырга? Син ул сүзне әйтмә икән аны. Эшлә син аны. Эшлә син аны. Шуннан менә укыйсың килеп тә укымадың, менә болай була ул дип Аллага шөкер теге борчу хәсрәт аркылы түгел, ләкин бик әйбәт итеп үзне ача торган сынау итеп бирде Аллаһ Тәгалә. Башта ул, ләкин ул безгә шундый нәрсә биргән, ул безнең нәселдән дә килә торгандыр бәлки. Ул бит сабакны аңлый белергә кирәк. Белә белергә кирәк, аның нәрсә өчендер сиңа бирелгән әйбер икәнен. Әгәр син аңламасаң, ул сиңа башта кичкенәрәген бирә, аңламасаң тагын зуррагын бирә, аңлаганчы бирә бит ул аны, күзеңне ачканчы. Менә Аллаһ Тәгаләнең мең шөкер дип әйтәм инде мин. Бер шундый хикмәте бар, безгә аны аңлау сәләтен биргән кичкенәдән. Менә теге берәр кирәкмәгән сүз әйтсәң дә телеңне тешләгән кебек булдымы? Шулай ук күп сөйләшсәң дигән кебек, ул әйтеп куя, менә шулай орынына утыртып. Шуңа күрә анализ ясый беләсез, димәк, һәм нәтиҗә чыгара беләсез. Нәтиҗә чыгара. Шулай булып чыга инде. Бу бик әйбәт сыйфат инде бу. Теге ничек дип әйтим, күп вакытта укый белмәскә дә мөмкинсең сынауны. Укыйсың, карыйсың да нәрсә өчен икән бу дип. Ләкин менә хәзер вакыт үтә, инде анализларга өйрәнәсең. Барбыр. Теге бер кеше, мин бөтен кешегә дә әйтәсем килә. Без бит инде атылабыз, бәреләбез. Нишләп миңа гына моның кадәр сынау дип шундый ниләр алдында килеп басканда сабырсызланырга ярамый. Чөнки хәерлесе дигән әйберне менә бер телгә кертсәң, син бит белмисең. Ул менә сиңа хәзерге вакытта борчу булып, хәсрәт булып тоелган әйбер, ул сине тагын да зоррак бәләдән саклап калучы бер чара була. Аны вакыт үткәч аңлыйсың. Ләкин шуңа күрә нәрсә килсә дә сабыр булып калбый кирәк. Сабыр итеп. Сабырлык түгел. Сабырлыкка өйрәнеп буламы соң? Әллә ул
тумыштан ук бирелә торган бер сыйфат микән? Ул сабырлык ничек дип әйтим. Була кеше кесәсендә 140 тинәп түзеп йөри торган кешеләрдә була. Ансаң да сабырлыкка керми. Ул теге хылыкның салмаклыгы була инде. Үзе, менә мин үзем булай салмак кеше инде күргәнчә дип әйтимме? Нигә? Ләкин сабыр итү, ул риза булып сабыр итә белергә кирәк. Син теге тишеңне кысып, шыгырдатып, бөтен саулыгыңны бетереп, аңламыйча түзәм дип түгел, чын-чынлап аңлап сабыр итәргә кирәк. Кабул итә белергә кирәк әйберне. Ләкин бу бөтен теге яши генә килә инде. Теге перемотка дип әйтәбез бит, кирегә чорнатып булса, үткән гомерне мин булай иттереп җылап утырыр идем, булай хәсрәтләнгән булыр идем дип уйлыйсың. Менә тормыш әйтергә генә җайлы инде ул, ләкин тормыш нинди генә ситуациягә китереп куйса да күтәрә алмаслыкны бирми Аллаһ Тәгалә, шуны аңларга. Канәгатьлек белән кабул итәргә кирәк. Бүтән юлын эзләргә кирәк. Синең менә бер эшеңнән барып чыкмыйча сине тыеп, булды юлыңны җавап куйды икән, димәк сиңа анда кирәкми. Син бүтән ходны эзлә дә, бүтән җирдән кит. Бүтән җирдә сине менә бер генә мисал китерәм, чөнки без бит инде радиода озак эшләгән кешеләр, менә Данир Сабировны әйтим әле. Нигә татар радиосына кастингка килде ул. Килде дә алмадылар инде аны. Остановкага бергә чыгабыз, тукталышка инде. Яшь студент, әле дә укып бетергәндерме, юктырмы? Инде бала кебек, бәлки үзе хәтерләмидер дә хәзер. Тора инде. Менә мин инде бөтенләй бер нәрсә эзләп эшли беләм инде, үзе резервап фәлән фәсмәт шулай борчылай күренеп тора. Ул теге үзеңнең яшең олырак булгачлыктан аның борчылуы юкка икән аңлыйсың, ләкин аңа аңлатып бетереп булмый инде. Ул чын-чынлап хәсрәтләнә менә шуңа. Спорт белән дә шөгыльләнәм инде, мин әзрәк җырлыйм да, сөйлим дә, бөтенесен әйтәм инде. Мин әйттем аңа, безнең эшли торган җир теге частный булса да бик әйбәт иде, конечно. Но аны юату йөзеннән булгандыр, аны үзең дә аңламыйсың. Теге өстән биреләм ул шундый бер, бу синең теге бу шәхси оешмага кирип батмавың хәерлерәк булачак. Димәк, сиңа зуррак аудитория кирәк, син зуррак җиргә китә алачаксың. Син монда теге изакка эләккән кебек кирмәвең хәерлерәк дип. Ул шуннан соң бүтән җиргә китте, чыннан да бүтән җирдә ул танылып китте. Бәлки үзе хәтерләмидер, ләкин менә шундый ниләр минутлар бар инде ул. Димәк, бер ишек ябылса, һичшиксез икенчесе ачылачак. Алла бирсен. Япмасын ишекне. Кеше япкан ишек ул бер нәрсә дә түгел. Ул теге көнчелек, үчлелек белән тормышта төрле хәл була инде ул. Борын төбеңдә шартлатып ишек ябып куйган мәлләр була, ләкин аны да аңларга кирәк. Әгәр дә сиңа насыйп икән, сиңа тиеш әйбер икән, ул әллә каян, әллә нинди ишекләр ачыла, барбер сиңа дигән сиңа була. Һәм аны бүтән кеше дә аңласын иде дим мин. Кеше юлына кертәләр, кырмасыннар бер-берсенә, азапланмасыннар, тормышларын кирәкмәгән әйбер белән әрәмитеп. Тишеңне сындырып булса да керә диләр бит. Керә, ул бит гомер әйбәт итеп яшәсәң дә үтә, үчләшеп кешегә зыян салып яшәсәң дә үтә, аның бер секунда да кире кайтмый, шуңа күрә аны әрәмитүдән файда юк. Һәм барысына да җавап бирергә туры киләчәк. Менә шунысы бар әле. Резәрә апа, сез улыгыз турында бик яратып, горурланып, Аллаһыма мең шөкер, аның күңелендә иман дип горурланып әйтәсез. Иманны ничек ныгытып була? Иман ул бик зур нәрсә инде. Менә ул беләсезме, каян килә торганда, әти, менә әни кешенең теләге кабул була дип әйтәдер бит. Ул бик дөрес әйбер. Аны менә үзең дә бик аңлап бетермисең. Әйдә намазлар укымый торган, ул бит менә 22 яшь улыма минем. Мин искә төшереп утырам да бишек җырлары. Мин аны үзем яза торган булганмын инде. Менә хәзер яхшылыкны онытма, яманнарга юлыкма, күңелеңә иман иңсен, бәхетле төшләр күрсен дип җырлый торган булганмын. Менә ул бит инде безнең, ничек дип әйтәм, без бит инде коммунист балалары. Без теге динле вакытта үскән, дини тәрбия алган кешеләр түгел, ләкин күңелнең түрендә күрәмсең инде шундый әйбер булган. Бала кичкенә вакыттан ул әйберләр гел әйтелеп торган, гел теләнеп торган. Ул бер генә якта да, бер генә нәселдә дә, бер генә гайдәдә дип әйтәсем килә. Инде теге борылып карасаң, ул бит инде гел алда гел генә түгел бөтен нәрсә. Аның бар инде кимчелекле яклары да, бар әйбәт яклары да. Һәм син менә ничектер шулай теләнелгән, мин үземнең язганнарны текендәлек яза торган гадәттә бар инде. Үзенчәлекләрәк кешеләр бит инде, иҗади кешеләр шулайрак инде. Бөтен нәрсәне кешегә сөйләп җөреп булмый бит. Нигә укыйсың да, карыйсың, анда менә гел
нишләптер гел теләк теләнеп кенә торылган инде ул шулай тиеш булгандыр теге яман әйберләрне Аллам балаларыма күчермәсәң ие гел ике як нәселнең дә яхшы сыйфатларын гына алсалар ие менә шундый әйберләр яшь бит инде 21-22 яшьлек вакытлар инде ул безнең ләкин ниндидер бер өстән шундый әмер булгандыр менә шулай теләнелгән шулай эшләгән улым ул аны төрек лицейында укыды анары нигә иман ныклыгына аңа беренчедән кемнеңдер инде гаиләдән булса мохитте нинди мохитка килеп ләгә бала алар менә үсмер вакыттан төрек лицейында ләктеләр инде аларның мохитлары шундый анда үзеннән бер генә яшь олыга да абый дип йөри торган шулай алар теге без авыл балаларына бик рәхәт әйбер инде ул хөрмәт белән карау бер-берсенә ихтирам менә ул мохитның да файдасы булгандыр дип уйлыйм бер балалар алар хәзер әтияне бит инде үз баласын бик әйбәт итеп күрәсе килә инде бөтен кешенең дәйме гел яхшы гына булсын дип чөнки әтияне эшләгән яхшылыкны бала ул бер кайчан да кайтарып бетерә алмый инде бетермәсә дә иманлы икәнен күрсәң шуның белән рәхәт була балалар хәзер барбер ничек дип әйтим алар катырак балалар безгә караганда без бит инде әтиянигә теге каршы әйтү дигән әйберендә ничек дип әйтим каршы әйтү түгел инде ул барбер менә нәрсә әйтсәләр дә бер сүзсез тыңлыйсы дип кенә белгән инде ул безнең теге подростковый возрастлар үсмер вакытлар кая булгандыр ул андый нәрсәләрне дә белмәгәнбез балалар хәзер дип әйтмим мин алар хәзерге заманга яраклашып туган балалар алар чөнки алар бүтәнчә булса яши дә алмыйлар инде ләкин аларның менә шушы кырыс теге әзрәк рамкаларсыз гына холыкларын кулда тотып тора торган бердән-бер әйбер ул дин. Аларны менә кичкенәдән шул дин белән иманлы итсәң, алар менә шул ничек дип әйтим инде, үткенлекләре белән иман бергә булса, алар яши алалар, алардан чын кешеләр чыга инде. Шуңа күрә энекәше, кичкенәсе, ул да төрек лицейында укыдымы әллә? Юк, безнең бит балаларның аермасы зур. 12 яшькә якын. Ул хәзер мәктәп баласы бит әлеме кичкенәсе? 10 яшькә ансына. Теге инде абыйсы белән урамга чыкса, әтиең белән чыккансың диләр инде, минем белән чыкса, дәваниң белән чыккансың диләр. Шуңа күрә төрлечә инде. Теге ничек дип әйтим, ләкин менә олыгаебрак тапкан балага нәрсә бирәсен күбрәк беләсең инде. Һәм үзеңнең менә икенче шул ара зур булгачтан бала тәрбияләгән вакытта беренчесенә нәрсәләрне биреп бетермәгәнне бик яхшы аңлыйсың, чөнки беренче бала белән әйтәм бит инде 21-22 яшь үзең бергә үсәсең генә аның белән. Күп нәрсәләр теге бирелмәгән әйберләр бар, ләкин Алла рәхмәте белән балалар тырыш бик кызыксынып, бик укып, үзләренә теге әтияне бирмәгән әйберләрне үзләре эзләп таба торганнар. Аллага шөкер укыйлар, тырышалар. Кичкенәсе менә ул теге үзенең бер генә баласы булган кеше бер кайчан да кеше баласы турында бер нәрсә дә әйтергә тиеш түгел дигән фикерне раслый инде. Ул һәрбер туган бала сиңа шуны әйтә, чөнки бер үк әтияне, бер үк тәрбия, бер карасаң әйме икесе төрле. Балалар төрле. Шуңа менә без үзебез дә 5 бала, 5ебез 5 төрле. Шуңа күрә теге кеше баласын тәрбияли белмәгән, бу кеше булай әйтә белмәгән дигән сүзләрне гомумән әйтергә ярамый. Чөнки геннар дигән әйбер бар. Хит син аны нишләт, ул барбер үзенчә була. Менә ничек дип әйтим, улысы безнең җитез инде ул бөтен нәрсәгә өлгерә торган, ул ашарларга пешерү дисеңме, ул аңа телләр бик җиңел бирелә, ул менә шул телләр өйрәнә инде, ул тел шуның буенча бара, менә 4нче курста бетерде. Кичкенәсе салмаграк, ансы ничек дип әйтим, үзем ашаган. Шундый, бик әкрен генә кебек ул, ләкин барбер ничек дип әйтим инде. Менә кешегә бит кайбер кешегә әйтәләр инде ташбака дип. Мин безнең аквариумда ташбака бар иде. Аның хәрәкәтләнмәгән бер генә минутымда белмим мин. Әгәр аны теге нигә ераккарак йөзәргә чыгарсаң, ул кызу барган кеше сыртынып җыгылган арада 2-3 минутта ташбака барып җитәргә мөмкин. Менә шундый рак. Ташбаканың да төрлесе була димәк. Төрлесе була. Әйе. Ул менә анда холыкның ниләре бар инде. Төрлесен алганнар инде. Ләкин барбер кызык балалар, һәрбер бала ничек дип әйтим, укытучы әтиянигә. Чөнки барбер бала бит инде ул адәм баласының җирдә яшәүнең максаты нәрсәдә, балалар бездән әйбәтрәк булырга тиешләр. Һәрбер буын ал әйбәтрәк булып барырга тиеш. Аларның әйтеп куялар, менә шул 10 яшьлеге дә кайбер вакытта җавапсыз каласың. Акыллы балалар, Аллага шөкер. Инде әле теге әллә нинди тормышлар кырып зур юлларга баскан балалар түгеләр безнең. Алда әйбәт кешеләр булсыннар, кешелекле булсыннар, кая гына булсалар да менә безнең әтияне безгә ничек теләгән, шулай телим. Амин, амин, шулай булсын. Аллага шөкер дип кенә торасыз, Ризалә апа шөкранә кыласыз һәр даим. Бу
электән үк шулай аңлап шөкранә кылайдыгызмы, әллә инде теге ияләнгәнчә Аллаһ шөкер, кешегә ияреп китү генә идеме, менә ничек? Менә ушундай кызык эмеризде. Чөнки менә безнең якта Яшелүзән районы Күлбаш авылыннан инде мен эме, анда кычкырышканда да әйтәләр ул сүзне. Алланың биргәненә шөкер, мин синнән әйбәтрәк дип булса да, менә ул теге диалект буларак кергән әйбер ул. Менә безгә кичкенәдән әлхәмдүлиллә биргәнеңә шөкер дип җибәрәләр, бездә каты сөйләшәләр инде бик. Мин беләм инде, без якташлар булгач, мин әтием дә Күлбаштан. Үзебезчә сөйләшсәк, без бөтенләй теге кемдер мишәр ди, кемдер казах ди инде, псак, пысмак, испысмак дип җибәрсәң, анда үзенчәлек, ләкин бик рәхәт сөйләм. Менә ул сөйләмнән дә кергән беренчедән, әйме? Аннан соң яши ул шөкер итә башлыйсың икән, чөнки безнең менә ул нәрсәдән килә. Адәм баласының табигаты шундый инде аның, без авырлык килгәндә үлә бетә, ялварып Алланың барлыгына, берлегенә ышанып, җылый укый сорыйсың, әйме? Аллаһ Тәгалә синең бөтен эшеңне җайлап җибәрә, аннан соң онтасың. Бетте, үзең эшләгән, үзең герой булып йөрисең, әйме? Һәм бу әйбер уйландыра башлый икән, нишләп менә ни өчен шулай, ни шөкер итмим дигән әйбер. Һәм аны мин гадәткә керттем, беләсезме кемнән ишетеп? Гөлзадә Пасафиуллина, Кырымда булгач, аларда кунакта булырга туры килде, әйме? Мин карыйм, нигә? Ул бит инде тормышта гел шөкерлек кенә булмый бөтен әйбер. Төрлечә була. Теленнән төшми, Алла мең шөкер. Менә ул аны гел әйтеп җири, карарым әйтәм. Шуннан кайттым да, нигә көндәлектәр бит инде, барбер эштәгел язып барасың, сызып барасың, ежедневник алып барасың бит инде. Мин аны нигә керттем? Теге дәрес башланган укытучы кеше бит инде, мин барбер максатын язып куясың бит дәресләрне. Шуның кебек иң беренче менә ничә ел инде көндәлекнең менә даты язылган һәм иң беренче сүз шөкер. Алла биргәненә шөкер, Алланың биргәненә шөкер дип әйтәм, нәрсәгә шөкер икәнен язып куям. Шул ул минем гадәткә керде. Кайбер көнне үзем дә уйлыйм, мин аны шундый авыр вакыт була. Менә сынавың өчен шөкер дип тә. Менә ул кергән, ул анализларга ни бирә, җиңеллек бирә. Менә чыгып качарлык көннәр була инде. Ул эштә дә була, төрле вакыт була. Адәм баласы бит инде. Бу безнең теге тәртип белән бәйле проблемалар да бик күп булды инде. Ләкин менә шул эшкә килеп, ачып, шул шөкер дигән җиргә җөмләне язган вакытта мин инде анализлыйм. Менә ул сынау булса да, мин аннан ниндидер ни чыгарам, барбер үземә файдалы бер чыгарам дип әйтәм. Ул бит проблеманы катлауландырсаң, теге кем әйткән аны, ачуны тышка чыгарсаң тау була, эшкә йотсаң бал була дип. Шуның кебек бал ясый белергә кирәк, менә хикмәтен таба алырга кирәк. Бер нәрсә дә булай гына түгел дөньяда. Менә шул хикмәт дигәннән сез тормыштагы менә башка кешеләр игътибар итмәгән, хәтта күз дә салмаган күренешләрне күрәсез, ничектер ачыш ясыйсыз, сез һәр нәрсәне Аллаһ Тәгаләнең хисапсыз хикмәтләренең берсе дип күрә беләсез. Менә шушы хикмәтләрне, шушы күренешләрне, тормышны шулай күрә белү сәләтмендер, Зәләпә? Ул сәләттәдер, ул шулай ук нәселдән килгән әйбер дә инде. Менә безнең ул әтиәнидән дә килә торган әйбер, безнең әти бик алтын куллы кеше, мәрхүм, сүзем дога булсын. Менә теге алмагач ботагы корый бит инде, аны кеше кисә дә ыргыта инде, кемдер инде ярар, хәзер әйтәбез инде, нигә ушакка ягарга мөмкин, шашлык белән кыздырганда. Әти безнең шулардан теге менә ботакланып киткән җирләре була бит инде. Кием элгечләре ясап, лаклап, менә шулардан да матур, менә әлдә безнең өйдәге стеналарда бүрәнәгә кадаклап шул әйберләр тора. Ул матурлыкны күрә белү шуннан килгән инде. Ул бит теге сыер арканнарга бара инде, авыл баласы, ул бер нәрсәне күрмичә йөреп кына да барырга мөмкин. Үләннең дә, чәчәкнең дә, нәрсәнең дә, безнең әни дә менә дөньядагы бөтен үләннәрне белә, ул менә табигать кешесе. Ул әйтә инде, әни безне ди урман гына ди кыткарды ачлыктан ди. Алар сугыштан соң туган балалар, алар һәрбер җиргә ятып кимерәдер без какыларны дип, хәзер өстеннән таптап җөрибез инде дип. Менә алар безгә кичкенәдән нинди теге ашый торган үләннәр бар, без бөтенесен ашап үстек аларны, димме? Ачлык еллары булмаса да, бөтен чәчәкләрне, бөтен табигатькә якынлык бар бер әтиәнидән килә инде. Аннан соң ул бит чыннан да хикмәт, ул адәм баласының җиргә яралуы, сез карагыз әле, ул нинди завод, фабрика эшләп чыгарып торган. Ул бит үзе бер хикмәт. Менә аны хәзер ничек иттереп, менә олысы инде безнең теге үзе бик күп укый, үзе аңлый. Менә хәзер мин кичкенәсенә
тырышам шуны аңлатырга. Теге былай гына без бер нәрсәне дә үтеп китмибез. Менә урамда йөргәндә дә улым кара әле, без менә авылга машинада кайтканда да болытлардан әллә нинди кичкенәдән инде теге җанварлар күреп бетереп, әллә нәрсәләр эзләп, менә шулай ул кичкенәдән тәрбияләргә кирәк балада моторлыкка, инде дә шулайдыр. Ну, ул безнең ише кешеләр инде алар теге хисле була. Теге шалт-шылт итеп эшләп, ничек дип әйтим, яшәүчеләр янында бик акыллы кешеләр кебек тә күрмибездер инде без. Ләкин менә берничә типтә булмый, ул шулай менә бөтен нәрсәне күрәсең инде. Сәләт ул Резеда апа, чыннан да. Шулайдыр инде. Ул үзеннән үзе килә, аны беренче әйтә алмыйсың. Ул җибәреп, чакырып китереп җиртә торган әйбер түгел. Өйрәнелгән нәрсә түгел, димәк, ул каннан килә инде. Нәрсә ул тәртип? Менә минем аңлавымча инде ул барбер әлеге дә баягы менә Аллаһ Тәгалә белән ике арадагы гаделлек ниндидер. Син менә үзеңнең араны бозмау өчен кирәк әйбер ул. Чөнки һәрбер адым, адам баласының дөрес атланмаган һәрбер адымы ул аңа кирәкмәгән проблема китереп чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә ике араны төзек тоту дип аңлыйм мин аны. Ул бөтен нәрсәдә, ул диндә дә, ул синең шул иңдәге чисталыгыңда да, ул күңелеңнең чисталыгында, ул сөйләмеңдә дә синең ул тәртип бик гомуми әйтелгән әйбер инде ул. Бөтен нәрсәдә тәртип булырга тиеш. Ул менә Аллаһ Тәгалә белән ике араны төзек тоттыру дип беләм мин аны. Иң зур хикмәт сезнең өчен нәрсә ул? Тормыш яшәү инде. Ул бит менә теге сорап ала торган әйбер түгел. Аллаһ Тәгалә җиргә яраткан ниндидер миссия белән кешене. Һәм карап торасың, ул аны барбер менә үзе нинди теге әйтәләр бит язмыш ак кагазгә карандаш белән рәсем ясаган кебек дип. Кеше аны теге бизисе килсә үзе бизи, төрле төсләр белән буй, мотор картинага әйләндерә. Теге юллар, сайлау юллары куелган инде. Менә шул рәсемне буяп, бизәп, моторлап яшәүдер инде. Кай вакыт туктап алу? Туктап алу кирәк. Ул беләсезме, менә барбер теге әллә нинди зур җитәкче булмасам да, ул бит главный редактор булып эшләгәчтен барбер кеше белән эшлисең. Кеше белән эшләү бик җайлы әйбер түгел инде. Бездә олы кешеләрдә күп эшләде инде, өлкәннәр алар пенсия яшендә, аларның бит психологиясе үзенчә аларның холыклары бик яшьләрдә килә. Шуңа күрә теге кеше зарланган вакытта ул бит мин бит инде акча түләүче кеше түгел. Менә шундый моментлар булганы булдымы? Теге җитәкчелек, акчадан кеше бит инде бар җитми бит инде безгә әйме. Күпме генә университетта дә шунда акча җитми дип, ул төрле холыклы кешеләр белән эшлисең бит инде. Килгәчтен теге бер туктаусыз зарланып торучы заблаян төрле хәл була инде. Зарланып әйтү түгел инде. Шундый вакытта мин иң беренче беләсезме ничек Әлдә ул гадәт бар минем. Менә кыш көне булам ул. Мин общественный транспортта, җәмәгать транспортында йөрим инде булай. Чөнки мин юлда я укыйм, я язам. Бер нәрсә менә Инстаграмда язган әйберләр, алар бөтенесе юлдагы җимешләр инде. Чөнки булай эштә утырып язырга вакыт юк. Мин төшеп каладырым базар кырыенда. Я Мәскәү базары булам ул. Я берәр төзелеш кырыенда. Менә кыш көне, әйме? Шуннан җәяү барадырым эшкә. Теге бик ерак булмаганда төшеп калам да. Бөтен уйларымны уйлап карарым әйтәм. Менә бу базарларда ул үзенең эшендә бик әйбәт әйбер. Кайбыракта эштән зарланып, кай туйдым, кай ардым, авыр нишләп миңа гына булай, мин булай гына өстәлергә тиеш бөтен әйберне дип уйлый башлаган вакытыңда берәр менә шундый нәрсә карарга кирәк. Карыйм, менә базарда кешеләр туңа басып торалар. Әле ул көне буена синең менә үзеңнең алган акчаңны бүләсең. Әйме теге анализ ясар өчен инде. Менә фәләнчә һәр көнеңә бүләсең. Ул синең ала торган акчаңны көн буена бер көндә чыгара алмаска да мөмкин. Ул барбы шунда катып басып торырга тиеш. 2 дипломын тотып басып торырга мөмкин ул анда. Төзелештә дә шулай. Менә шундый теге авыр эштә эшли торган кешеләрне карап, мин үзем дә анализ ясыйдым һәм эшкә килгәчтен шуны сөйлидем. Теге бер сүз әйтмим зарланган кешеләргә. Әйтәм, Аллаһка шөкер, карагыз әле ярым әйтәм, урыннарыбыз җылыда. Таш кисмибез, тау ишмибез, рәхәтләнеп, теге чәй эчәсебез килсә, эчәбез, барбер яраткан эшеңне эшләү ул бит бик зур бәхет. Менә шуны аңлар өчен кешегә туктап алырга кирәк. Чөнки без аның бәхет икәнен белмичә дә яшәп китәргә мөмкинбез.
Қадірін білмей қаларға мөмкинбіз. Чөнки менә ул сынау килгәндә дә шулай, менә безнең әлеге дә баягы шул тәртип белән сынау менә булып тора бит инде. Әле дә күчеп йөрибез, менә хәзер без Болгарда эшлибез бит инде. Башта шул кадәр зур трагедия итеп дөнья тавышлар чыгарып кабул иткән әйбер инде ул, име? Ә бер уйласаң, безнең менә тәртип балдагы ешлыкта эшләгән вакытта Казаннан 200 километр гына, чакрым гына тыңлыйлар. Шушы Болгарга килеп 6 сәгать кенә булсын, бөтен Татарстан дөньяда тәртип бар икәнен белде. Рәхәтләнеп тыңлап, рәхмәтләр укыйлар, бөтен Татарстанга азан тавышы ишеттердек. Ул бер хикмәт. Димәк, моны аның кадәр генә кеше белергә тиеш булмаган, моны бөтен республикада белергә тиеш булганнар. Менә бу да Алланың бер рәхмәте бит. Менә шуны аңлап, туктап, уйланып, һәрбер нәрсәнең үзең өчен дә, халык өчен дә Аллаһка да риза булырлыкта итеп, файдалы ягын күрә белергә кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта журналист, Тәртип радиосының баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Ризалә апа, тәртип турында сөйләшүне дәвам итик әле. Каян килеп чыккан идея иде бу? Гомумән, яңа эшне башлаганда идея белән генә башлап китергә мөмкинме, әллә башка нигезләрдә булырга тиешме? Идея ул инде күңелдә йөргән, бер тәртип бит инде ул бер мин анда күченгәнче 2008 елда ул бер ачылып ябылган инде, тест режимында эшләгән ул. Ул вакытта миңа тәкъдим иткәннәр ул эшне, ләкин әлеге дә баягы менә сез әйтәсез, нишләп һаман шөкер дип әйтәсез, нишләп һаман хикмәт күрәсез дип. Ул бит хикмәт. Менә Аллаһ Тәгалә ул ялгышырга ирек бирми. Ул күрә белсәң, бөтен кешене дә яклый саклыйдыр дип мин менә шул вакытта 2008дә мин әле Татар радиосында эшлидем, ул вакытта миңа тәкъдим булды китергә дип. Алла рәхмәте белән мине эштә күтәреп куйдылар. Мин музыкальный редактор идем, главный редактор итеп куйдылар да, акчамны да арттырдылар, мин бер кай китмәдем. Һәм дөрес булган ул, чөнки ул ничәдер ай гына эшләде дә тест режимында, мин эшсез каласы булганмын. Ул туктады тәртип ул вакытта. Аннан соң инде менә бу 2014 елда бер ел буе уйладым инде мин алай берне ике арада бергәләнеп, чөнки мин Татар радиосын бик яратам, ул минем өчен теге гаиләм кебек, чөнки иң күп ел анда үткән. Менә кемдер әйтә инде, коммерциялы теге ниләр оешмаларда анда инде үзләренә генә акча эшлиләр, фәлән фәсмәт дип, менә кешелеклелек дигән әйбер бар анда. Сыйфат, шуңа күрә алар мине укыттылар да, мин чөнки икенче белемемне читтән торып алдым, 6 ел буе түләп укыттылар. Бер генә сессиямны да калдырмыйча, фатирлар алырга да булыштылар. Менә мин рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Шуңа күрә минем теге күңел белән инде мин ул форматка туры килми икәнемне беләдер инде, теге ни формат дип әйтәбез бит инде, чөнки анда гел яшьләр нигә һәм без анда вакытта ук менә ул башланган иде инде, Иман нуры дигән исемен хәкәр онытам икән, тапшыру, без аны генеральный белән сөйләшеп, бик яхшылап эшли башладык, кыска гына иттереп. Без аны Рамил хәзрәт белән эшли башлаган идек. Аннан соң инде Нур Ислам белән Илнар иде ул. Нурулла, ул эшләде анда. Менә Иман нуры дигән ул кыска булса да барыбер менә шул күңел ачу радиостанциясында без шуны керттек, тырышып. Ул ничектер барыбер яшьләрдән бит тәрбияли башларга кирәк кешене. Ул яшь вакытта сиңа барыбер сиңа теге акыл өйрәткәнне бит кеше яратмый. Тәк кенә әйткән кебек радиодан ишетелсә, ул дөрес дип кабул ителә. Гәҗиттә язылган сүз, телевизордан ишеткән сүз, радиода ишеткән сүзне дөрес дип кабул итә кеше. Шуңа күрә менә бу радио, телевидение, гәҗит, журнал эшчеләре, журналистлар үзләренең эшләренең Алла каршында да, бәндә каршында да миссия икәнен һәм бик зур җаваплы нәрсә икәнен онытмаска тиешләр. Безгә ялгышырга ярамый, чөнки без кешегә ияреп түгел, ияртеп алып барырга тиешле кешеләр. Шуңа күрә һәм аннан соң без керттек анда Татар радиосында ук җырлар аша үткән җырлар дип. Элекке җырларны мәркибән булып тыңлыйдыр. Мин бит Дулкыннан килгән кеше Татар радиосына. Дулкын ул безнең Хайдарбегичевлар, Захра Сахабиевлар, бөтенесен без хәтта менә Әмир Исламов белән Алмаз Миргаязов инде ул ярышып уйныйдыр. Теге кем угадай мелодия кебек инде ул җырларны, элекке җырларны кем күбрәк белә. Без шул кадәр күп җырларны беләдек, чөнки без Татарстан радиосын тыңлап үскән балалар. Шуннан килгән бу. Һәм нигә Татар радиосында да без менә шул җырлардан рубрикалар эшли башладык, җырлар аша узган җырлар дип. Мин наушниктан тыңлап утырам, музыкаль редактор эшендә алып бардым бит инде мин. Бер заман шундый нәрсә була башлады. Тыңлыйм җырларны, ишетмим.
Әтеге ретро жыр сәхифәсендәге җырларны тыңлыйм, рәхәт шундый. Ә моны колакка киям, барабан гына уйнаган кебек колакта бер сүзен дә, бер нәрсәсен дә аңламыйм. Мин әйтәм, нишләргә инде? Һәм менә Алланың рәхмәте белән Тәртип ачылды. Әйе, ярты ел ике арада мин йөрдем. Шикләнде дә булды инде, ләкин Аллаһ Тәгаләдән сорадым ул вакытта да. Ничек дип әйтим, мин бик решительный теге конкретный кеше түгел инде, шуңа күрә Аллам гафу ит инде мине, зинһар, синең миннән башка да бәндәләрең күп, ләкин син миңа җитәкләп алып бар дип әйтәм мин. Чөнки ул дөрестәдер шулай. Без бит кайбер вакытта үзебезгә үк сорап, үзебез кирәкмәгән әйберне алырга мөмкинбез. Шуңа күрә хәерлесен сорарга кирәк. Мин әйтәм, дөрес юлны күрсәт миңа дидем. Ярты ел тегендә барып архив әзерлисе бар. Монда эшлисе бар эшне инде, шулай йөри торгачтан җыелышларның берсендә миңа әйтмәсеннәрме? Син бу ретро тавышың белән пенсиягә китәргә вакыт дип уйламыйсыңмы дип, менә Аллаһ Тәгалә шул сүзне әйттерде кемнеңдер авызыннан. Шуннан мин әкрен-әкрен генә кеше сизмәсен дип җыелыш вакыты иде бу. Бөтен теге яшьләр инде әйткән кешегә ябырылып калдылар. Дөресен әйткәндә бик үткен яшьләр эшли бит инде, нишләп сез алай дип әйтәсез дип. Мин чыгып киттем дә җыладым мин. Аллага шөкер әйтәм, син миңа җулны күрсәттең. Менә теге рәнҗеп тә түгел, нитеп тә түгел, димәк миңа китәргә кирәк дигән карарны шунда кабул иттем дә инде киттем. Ләкин менә нәрсә дип әйттегез, соравының җавабы мин урабрак киләм инде, идея гына кирәкме дип. Аның идея авторы инде тәртипнең хуҗасы Марат Рустамович иде. Ул идея белән генә түгел, эшләп була, базы кирәк кешегә шартлар тудырырга кирәк иҗат кешесенә. Тәртипнең аның уңышы нәрсәдә булды? Без аны ике генә кеше эшләдек бит. Нәдәйлә Ялалова һәм мин. Ул да Мөслим матбугат үзәгендә 13 ел эшләгәннән соң эшен калдырып килгән кеше иде. Тәҗрибәле дип әйтәсем килә бөтен өлкәдә дә. Аның хезмәте дә бик күп булды инде. Көнне-төне без аннан төннәргә хәтле утырып архивлар җыеп, берәмтекләп җыйган, аны без үзебез генә беләбез нәрсә икәнен. Ләкин ул яратып эшләгән эш булгач сизелмәде. Монда хикмәт нәрсәдә? Без безгә моның өчен түләрләр микән? Без теге матди якны уйламадык. Безгә шундый күңел кушканча. Аны уйларлык ни булмады. Барбер шартлар тудырырга кирәк һәм ирек бирергә кирәк иҗат кешесенә. Тегеләй эшлә дигәндә менә мондай передача эштә тапшыру менә мондай нәрсә эшлә, бернинди андый әйбер күрсәтү булмады безгә. Безгә бары тик ирек бирделәр. Менә шуны аңлаган кеше нәтиҗәгә ирешә ала икән. Әгәр дә теге өметле иҗат кешесен күреп ирек бирсә, теге бәйдән ычкындырырга кирәкме инде иҗат кешесен? Тоже йөзеп китә торган гына шикләр булырга тиеш инде. Күренми торган гына шикләү. Менә шул ирек бирү безгә шушы тәртипне формалаштырырга мөмкинлек бирде. Димәк, ни генә түгел, идея генә түгел, мөмкинлекләр дә тудырырга кирәк шартларда. Белүемчә, Тәртип радиосын безнең милләт халкы гына түгел, хәтта башка милләт кешеләре дә тыңлый, сүзләрен аңламасак та җырларын рәхәтләнеп тыңлыйбыз дип әйтәләр. Тагын менә соңгы арада шулай шаккаттырган нинди ачышлар булды үзегез өчен? Аны теге минем бит инде интернет тәртип бит ул 24 сәгать интернетта сөйли. Менә ул Болгар радиосында иртәнге 5-тән 7-гә кадәр, көндезге 10-нан 12-гә кадәр, һәм кич белән 4-тән 6-га кадәр 6 сәгать инде көн сайын, интернетта ул 24 сәгать эшли, ул минем идән эшли. Менә хәзер инде 3-нче ел китте, ул теге бик үк тиешле дөрес әйбер түгелдер инде, ләкин туктатасы килми, чөнки әгәр дә бер вакытны шулай, аның бит инде техник мөмкинлекләре дә кирәк, акча ягы да кирәк инде, аның өчен беркем бер нәрсә түләми, ул просто менә шул кадәр хезмәтне юкка чыгарасы килмәгәннән эшләгән эш инде ул. Башта мин идәгеләрдән теге иремә рәхмәт чыдаганна, баштарак инде бу наушниксыз башыңны качан күрергә дигән әйберләр булган иде. Аңлады инде ул, минем вакытлыча бу түзәргә кирәк. Мин дә нигә улыма да әйтәм инде, улым әйтәм. Алар да әйтәләр инде, әни эштән соң да эшләү ул бит инде дөрес әйбер түгел, син үзеңә зыян китерәсең дип. Чөнки минем кухняда эш системный блок белән түрдә радио эшләп тора. Әле аның янына өстәмә тагын җитмәсә дип шикерткә кебек сайрап утыра торган теге нәрсә бесперебойник алып кайтып куйдык. Чөнки ут уйный, өзелергә мөмкин. Бер вакытны инде кул селкедем, әйтәм, ярар өзелсә өзелер, булгандыр, җиткәндер бу, әйтәм. Бүтән түләмим дә, бүтән җырмыйм да, чөнки технический директорларын чакырткан сайын алып акча түләргә кирәк. Булгандыр дим. Тотыналар язырга, тотыналар читтәгеләр шалтыратырга. Кая тәртип, нишлибез, нишләргә кирәк, теге булышырга ярдәм кирәкме нәрсә дип язалар читтә тыңлаучы милләттәшләр. Ләкин мин беләсез нәрсә, дөресен әйткәндә мин уялам.
безнең Ярдәм сорарга. Нигә акча бирегез әле миңа дип сорарга. Чөнки безнең бит Аллага шөкер үзебезнең дәүләтебездә ярлы түгел. Шуңа күрә менә без Рөстәм Нургалиевич белән очрашуда булдык. Аллага шөкер, алар безне аңладылар, тыңладылар. Теге ишетмәмешкә, күрмәмешкә салышсалар да бернишләп булмый, чөнки ул бит инде шәхси оешма барбыр. Алла бирсә, яңа эшләкләрдә эшләргә мөмкинлек булыр дип ышандырдылар. Шуңа күрә өметләнәбез, ышанабыз инде. Менә теге улыма әйткән сүземне генә әйтеп китәсем килә. Ул әйтә теге ардың бит инде нәрсәгә инде дип. Мәйтәм, улым бер кешенең, менә бер акыллы кешенең, акыллы кешедерме инде, белмим, шундый бер сүзе, бер галим булгандырмы, башка кирип калган. Бүген син бүтән кеше, бер кеше дә эшләргә теләмәгән эшне эшләсәң, иртәгә син бүтән кеше яшисе килгән кебек яшәрсең дигән. Шуңа күрә мин аның бит мәйтәм, ахыры әйбәт булачагын беләм, булам мәйтәм, вакытлыча икәнен беләм. Шуңа күрә түзәм, миңа сүз әйтмәгез дидем инде. Шуңа күрә Алар да бергәләшеп түзәләр. бергәләшеп түзәләр. Рәхмәт, Ризалә апа, берничә мизгелгә тукталыйк. Даими сәхифәбездә бүген ураза тоту турында сөйләшербез. Ураза тоту. Кешенең таң атканнан алып, кояш баеганчыга кадәр ашау-эчүдән һәм җинси якынлыктан тыелуын аңлата. Рамазан аенда ураза тоту ислам диненең 3нче нигезе булып тора. Әмма уразаны башка вакытта да, ураза бәйрәм, Корбан бәйрәм көннәреннән башка тотарга ярый. Хактыр. Рамазан аенда иңдерелгәндер Коръән, туры юлны күрсәткән ачык дәлилләр белән. Бу айга ирешкән һәркем ураза тотсын. Әл-Бакара сүрәсе 185-нче аят. Ураза тоту шартлары. Беренче, кеше мөселман булырга тиеш. Икенче, ураза тотучының үз акылында булуы зарур. Өченче, кеше балигъ яшенә җитәргә тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген журналист Ризалә Исмәгыйлова. Ризалә апа, сез журналист та, радио алып баручысы да, һәм әле тагын бәйрәмнәрдә алып барасыз. Хәтта үзегезнең Ихлас бәйрәм агентлыгы да бар икән. Әйдәгез, ул турыда да сөйләшик. Монда теге санап китсәң күп шикелле, ләкин ул бөтенесе дә күпкә киткәч бөтенесе дә җиренә җитеп бетми инде аның эшнең, әйме. Ихлас бәйрәм агентлыгы, ул әле аны күпләр белми дә торгандыр. Нәрсәдән барлыкка килде дип әйтәсем килә. Чөнки без бит инде бернинди мәҗлесләр алып баручылар булмаган вакытта мәҗлесләр алып бара башлаган кешеләр. Без теге чәч ясатканда, яулык бәйләткәндә әйтәдер инде, андый-мондый җоклап китсәм, аптырама, син беләсең нәрсәгә икән дип. Чөнки пәнҗешәмбедән тотынып, ял көненә кадәр шулай мәҗлесләр алып барырга туры киләдер. Ул вакытта менә туган авылымда, төрле җирләрдә инде иң беренче хәләл мәҗлесләрне алып бара башлаган кешеләр инде без. Ул вакытта ничә еллар элек. Хәзер бит инде кеше күп. Ләкин менә барбер чагыштырып карап йөрисең дә, ничектер җиренә җитмәгән кебек әйберләр. Ул кеше эшен гаепләү дип аталмый инде. Тагын да әйбәт иттереп җиткерәсе килә. Менә ул бит милләтне саклап кала торган әйбер, без әйтәбез бит инде дин, тел һәм кемдер инде мондый, мин аны гореф-гадәт дип әйтергә. Ул татар кешесе элек-электән ничек сакланып калган ул? Аны булай гына теге уен көлке, уен коралларында уйныйлар, теге сабан туйларын, ниләрен, бәйрәмнәрен үткәрәләр, фәлән-фәсмәт дип уйнап җырлап кына яшәп булмый ул дип әйтергә мөмкин. Кемдер инде такмакларын, ниләрендә санга сукмаска мөмкин. Ләкин татар бала бит инде электән үк бик рәт булмаган, дөресен әйткәндә. Шуңа күрә ул бик мудрый булган дип әйтим, зирәк булган безнең халык. Ул менә шушы үзенең мәкальләре, әйтемнәре, җырлары, гореф-гадәтләре белән үзен саклаган ул, шулай итеп. Менә шул әйберне минем мәҗлесләргә кертәсем килә. Чөнки бәби туйлары бар, бик матур итеп үткәрә торган, әйме. Сөннәт туйлары бар, аны без читкә баргач кына күреп кайтабыз. Исем кушу мәҗлесе шул бәби туйына да крәйн никах туйлары бар инде. Бөтенесе, бөтен әйбердә менә ничек дип әйтим инде. Ул бит безнең ул тәртиптән дә чыккан әйбер. Ул тәртипнең бер дәвамы шикелле инде ул Ихлас. Чын күңелдән менә бөтен ниятләрне җиткереп бетерер өчен радиодан гына бит бөтен әйберне әйтеп бетереп булмый.
менә безнең максат тәртибне оештырганда да шул иде, күпер салу дип атыйбыз без аны, әйме? Менә бу ихласта да шул. Ул үткәннән киләчәккә күпер салу. Кеше аны ул күпердән үткәнен үзе сизмәскә дә тиеш, әйме? Ләкин ул чылбыр кебек бәйләнеп, җайлап, бөтен үткәндәге яхшы әйберне бүгенге кешегә китереп тә җиткезергә тиеш. Безнең менә хәтта җырлар да тәртиптә шулай төзелгән, тапшырулар да бөтенесе шулай төзелгән. Аны теге үзебез генә беләбез без. Чөнки кешегә кычкырып әйтеп эшләсәң, ул кабул ителә торган әйбер түгел. Менә безнең әниләр һәм бәбиләрдән тотынган тәртиптә дә, әйме? Баладан. Һәм олы яшьтәгеләргә кадәр барып тоташа. Анда мәктәптә кергән, диндә кергән, әхлак, әдәптә, тәрбиядә бөтенесе. Хәтта җырларда. Менә җыр безнең әйтәләр инде алайса кыштыр-пыштыр пластинка әйләндерәсез дип. Андый хәлләрдә булды инде, әйме? Теге элеккеге җырларны аңлап бетермәгән, ләкин игътибар белән тыңласалар, бездә ике рәттән элеккеге җырда бармый беркайчан да. Иң беренче бара әвәлеге җыр, аннан без киләбез 90нчы елга таба, икенчесе китәне. Ул темплары буенча, динамика буенча да шулай төзелгән. Бөтенесе кешенең теге ишетү сәләтенә корылган, ул аны дөрес итеп кабул итеп, ул менә шулай дулкын кебек бара торган әйтеп, әйме? 90нчы елдан киләбез анары нигә былайга табарак инде. Һәм бүгенге көннең яхшысына киләбез. Һәм яңа баштан шулай тотына. Менә ул дулкын булып кешегә барып керә. Ихласта да шулай ук. Без менә балалар бәйрәме үткәрүдән башлап татарча балалар бәйрәме. Менә әгәр дә инде без кастинг үткәрергә җыенабыз, яраса инде әйтергә, әгәр дә теләкләре булган кешеләр булса, нәкъ менә шундый милли үзебезчә бәйрәмнәр үткәрүне инстаграмнарны инде күзәтеп барырлар. Анда булачак андый ни. Ихласның тагын нәрсәсен әйтәсем килә. Исеме аның каян килеп чыкты, бик үзенчәлекле. Ихлас, аны без бик күп сайладык, бик күп уйладык ул исемне һәм без нәрсәдән мин аны туктадым улай бергә һәм бүтән бер нәрсәдә карамыйм дип әйттем, чөнки ният менә безнең теләк кайчан кабул була. Кешенең күңелдән булганда, бөтен әйбер ихлас булганда. Менә шул йөзәрләп исемнәр карадык инде без, бөтен төрлесен, әйме? Һәм шуңа тукталдым мин, чөнки минем әле ул тормышка ашып беткән проект түгел. Әле аның башында гына ихласны, минем ихлас күңелдән тормышка ашырасым килә һәм менә хәтта татарча белмәгән татар кешеләренә дә бәйрәмнәр оештырасы килә менә шулай итеп. Чөнки ул үзенең милләтенә карата хөрмәте артачак аның. Әгәр дә шушы гырыф-гадәтләрен, нинди йолалар булган, нәрсәләр булган, мәҗлестә уйнап көлеп утырырга кем яратмый безнең? Акыйрәттән бер кеше яратмый бит. Ә уен, көлке белән, менә шул ниләр белән, традициялар, йолалар белән без аларга шушы әйберне кайтара алабыз. Хәтта телне белмәсә дә, телне дә кайтарып була шулай итеп. Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Теләкләр, ниятләр зурдан. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, аларны тормышка ашырырга, Алла бирсә. Уештыру эше, бәйрәмнәр уештыру шулай ук җиңел эш түгел. Бөтен кешегә ярап бетеп булмый шулай бит. Бардыр бит инде аның риза булмаганнары да. Туй үпкәсез булмый диләр. Төрлесе бар инде, анда бит беләсеңме, анда үзең менә бу укытучы булган кешедән торадыр дип аңлыйм мин аны. Чөнки мин бит башлангыч сыйныфлар укытучысы, педагогия күллияте, ул шул кадәр яхшы кадрлар әзерләп чыгара. Менә беренче номерлы күллиятне бетердек без, экспериментальный группа булдык. Чөнки университет белән бергә берләшеп һәр бер фәнне татарча укытып, татар телен күтәрә торган вакытлар бит ул 92дән башлап 96ларга кадәр безне бик көчле укыттылар. 2 атна укып, 2 атна практика үтеп, укытучыларга мин бик рәхмәтле. Һәм бу укытучы шул гомумән бер кайда югалмый миңа калса. Ул бит балалар белән эшләргә өйрәнгән кеше. Ә олы кеше шул ук бала инде ул җан кисәккәем. Аны кайберләре анда артистка әйләнәсең инде. Психолог та буласың. Кирәк, әле педагог та булырга кирәк. Артист та, менеджер да. Кирәк җирендә син шул кадәр әйтәләр инде. Ох, булар белән эшләсәң син диләр кайбер кеше инде. Булар усал, буларны көйли алмыйсың, ничек тотырсың кулыңда. Бер кешенең бер ягы була. Тотып карап алсаң, теге әни әйтмешли салпы ягына бер саламын кыстырып җибәрсәң, ул майлаган күп була ул кешеңдә синең. Шуңа күрә һәрбер кешегә ике бер төрле туйда, ике бер төрле туган көндә, ике бер төрле теге бәйбичә, бер төрле мәҗлесләр бөтенләй юк. Чөнки ул индивидуаль һәрберсенә аерым сценарий, һәрберсенә аерым подход дип әйтәбез инде, аерым якын килеп, үзенчәлекле итеп эшләргә тырышабыз. Һәм без кияү белән кәләшләргә аерым сюрпризлар эшләбез инде. Төрлесе инде. Менә кызыксынган кеше кереп карый алай. Инстаграмда, димәк, Ихласның үзенең аккаунты бар. Менә хәләл бәйрәмнәр оештырабыз дип ассызыклыйсыз бит. Димәк, командадагы бөтен кеше шушы дини таләпләрне үзләре дә инде җиренә җиткереп башкаручылар. Ул бик катлаулы әйбер икән инде ул команда туплау дигән әйбер. Әле ул безнең теге
тәгаен үк ұйышып бітті деп те айта алмаймын, чөнки әле барбір ничек дип әйтим инде, ул ышанмау түгел ул. Җиренә эшләсәң, эшләргә кирәк җиренә җиткереп, чөнки хәзер бит күп сайлау мөмкинлеге. Шуңа күрә ашыгып эшли торган эш түгел бу, җиренә җиткереп бетерәсе әйберләр бар әле. Шушы бәйрәмнәрне менә кайбер кешеләр җиренә җиткереп бетермиләр дисез бит инде. Менә шушы хәләл. Юк, аңладым ансын. Әйе. Бу нәрсә дигәнне аңлата. Аларның менә шушы дин ягыннан әзерлекләре җитеп бетмиме? Әллә алар шушы гореф-гадәтләрне тәкъдим итмиләрме? Менә нәрсәдә аларның гаепләре? Сезнеңчә? Ул гаеп дип карамыйк инде без аны. Ул беләсез нәрсә, ул каядыр белеп бетермәү инде ул. Белеп бетермәү, аннан соң без бит әле ничек дип әйтим, күбрәк теге эчемлекле, хәмерле бәйрәмнәрдән шалт кына борылып бу юлга кереп киткән кешеләр бар. Теге көчкә тыелып калып, әйдәгез дип әйтми торган. Нигә ул ничек дип әйтим? Мен гаеп исем килми. Яшьләрне карыйсың, анда тәҗрибәсезлек инде. Барбер теге мәҗлесләргә йөргәндә чагыштырасың бит инде. Ләкин менә гореф-гадәтләрне кайтару җитми дип әйтергә. Бар бик күп әйбәтләр дә бар. Хәзер әйбәт алып барган кешеләр дә бик күп инде. Чөнки бу бер теге дулкын булып, агым булып килеп керде менә бу хәләл ниләр, бәйрәмнәр. Ләкин ул теге мода шикелле генә булмасын дип әйтәм мин аны. Барбер чын күңелдән булса, менә хәзер никахлар алып барганда, мин бит инде үзем алып барам никахларны, ләкин без инде теге яшь бара икән ул, кайбер вакытта кызык хәлләрдә булгалы инде, кода-кодагыйларга бит инде сүзләр бирәсең. Ул менә хәзер элекеге алып барган белән менә кешене чагыштырып утырасым килми минем, менә үземнән чыгып әйтәсем килә. Яшь вакытта алып барган белән, хәләл туйлар ул вакытта иң беренчеләрен без алып бардык. Хәзерге халат минем бөтенләй икенче. Хәзер мин инде ул дөньяга кирип китәм һәм мин үземнең балаларымның мәҗлесен алып барган кебек. Мин аны башта аңламадым нәрсә икән. Ул бит күңел дигәнең яшен санамый бер качанда. Бер заманны түрдә утырган кода-кодагыйга апа абый дип әйттем дә, үстемнән кайнар су куйган кебек булды. Минем яшьтәшләр утыра инде хәзер кода-кодагый булып чөнки. Эй, Аллам, күзгеләргә кара әле бер генә димәк. Шуннан соң мин инде аңладым минем ихласлык каян килгәнен. Чөнки минем инде үземнең балаларымны никах табыны түренә утыртып, шундый теләкләр, теге әнилек инстинкты дип әйтәләр бит әле, шундый вакыт җиткән икән. Кешенең өлгерүе дип атала инде бу. Шуңа күрә дә менә теге яшьләрдә аның кадәр үк ихлас булып бетә алмый торган ул табигый халат инде бу. Ләкин менә гореф-гадәтләрне кайтарсалар бик әйбәт инде. Димәк, сезнең максат Резилә апа радио ашада, шушы бәйрәм агентлыгы ашада, Алла бирсә, милләтебезнең, халкыбызның асылын ачып салу һәм гореф-гадәтләребезне саклап киләсе буыннарга тапшыру. Максат менә шул күперне матур итеп төзеп, шуннан матур итеп үтәлсәк, без бик бәхетле булабыз. Чөнки менә кая гына эшкә җыенып чыксам да, берәр мәҗлес алып барырга барсам да, юлга чыксам да, гел сорый торган әйбер кеше бит инде теге нәрсә дим, минем беренче теләк шул. И Аллам, үзең дә, хуҗалар да, кунаклар да үзебез дә риза булырлык итеп, дөрес итеп үткәрә алырга насыйп итсәң иде дим мин. Менә шулай кайтканда да, барганда да аннан соң шөкреңне укыйсың инде. Кайтканда, Аллага шөкер дип. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бездә бүген кунакта Резилә Исмәгыйлова. Резилә апа, заманы шигырьләре күп инде алар, шулай бит интернет шигыре дә бар инде бездә. Тагын бер бик куркыныч шигырь, ул да булса маңкортлык шигыре. Котылып буламы шушы шигырьдән? Маңкортлык аны бу гаиләдән дә килә торган әйбер инде, барбер менә шушы тел мәсьәләсе күтәрелеп чыкты бит. Ул вакытта йөрәкләргә тузлар сибелде инде. Ул Туфан абыйның шундый сүзе бар бит. Татар булыр өчен исемен Гаттри булуына җитми дигән. Чөнки исемнәр бар, җисемнәр юк. Заманда яшибез инде без, катнаш никахлар күп инде безнең менә исем фамилияләре татарча булса да, бер авыз сүз татарча белмәгән балаларыбыз күп. Мәдинәләр, Мәрьямнәр, Кәримнәр күп инде татарча белмәүче. Ләкин барбер һәм менә бу мәктәпләрдә бик йөрәккә тиде инде. Мин тик үзем дә укытучы кеше, ләкин менә бу татар теле укытучылар миңа рәнҗемәсеннәр, зинһар өчен мин менә шушы тел мәсьәләсе купкан вакытта иң йөрәкне авырттырган әйбере бөтен укытучыларның да эшсез калабыз дип әйткән әйбер булды. Бер кешенең дә авызыннан тел өчен ашыргалану дигән әйбер ишетмәдем мин. Бәлки эштән булгандыр инде, ләкин бик күп кеше, заман таләбе дә инде ул. Акчасыз да, эшсез дә яшәп булмый, аңлыйм мин аны, ләкин
безнең барбер мәктәпләрдә ул менә укытучылар әгәр дә үзләренең эшләрен яратсалар, без үзебез һәммәбез гомумән ул беләсез нәрсә? Һәрбер кеше үз урынында үз эшен җиренә җиткереп эшләсә, дөнья шул хәтле әйбәт барачак. Яратмыйсың икән, син эшеңнән кит, йөрмә син анда. Шуңа күрә менә бу маңкортлык дигәндә ул гаиләдән дә килә торган әйбер инде, ул дәүләттән дә килә торган әйбер инде, ул тәрбияләнә торган әйбер бит ул маңкортлык. Ул әкренләп сеңдерелә торган әйбер ул. Кешене ул бит ничек дип әйтим мин маңкорт белән идарә итәргә җайлырак бит. Аңлы кешенең үз фикере булган, үз сүзе булган кеше, ул бик баш ия буйсына торган булмый. Бәлки ул ягда бардыр, ләкин без тырышырга тиеш, без һәрбер кеше үзенең гаиләсендә. Разил Валиевның шундый әйтә торган сүзе бар бит, бөтен дөньяда тәртип булсын өчен һәр кеше үз бакчасында, үз өендә, үз күңелендә, үз эшендә тәртип урнаштырырга тиеш дип. Шуннан башлана. Теге хөкүмәтне сүгеп утырып та, җитәкчеләрне сүгеп утырып та бер нинди дә файда юк. Башласың үзеңнән. Менә безнең тәртиптә керткән рубрика бар, игелек кыл дип атала инде ул. Менә теге авызың кыек булганга көзгегә үпкәләргә кирәкми дип әйтәләр бит. Нәкъ шуның шикелле. Син әгәр дә машина тәрәзәңне ачып, тәмәке кабыма нәрсә бу тилкәләреңне балаң җанында тымырып барасың икән, син ничек хөкүмәтне сүгә аласың? Син подъезд төбендә симәнкә чиртеп бөтен дөньяны тутырып утырасың икән, син ничек хөкүмәтне сүгә аласың? Бер кеше дә ул бит теге президент та, ул теге ил башы да, җитәкче дә, алар бөтен әйберне ул бит инде Аллаһ Тәгалә түгел. Ул берничек тә күреп бөтен күзәнәгеңә кереп синең дөньяңны тәртиплый алмый, әгәр дә һәр урында һәр кеше үзенең эшен дөрес итеп эшләмәсә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәр кемнең үз күңеленә акыл, зиһен, зирәклек бирсен, иман бирсен, һәм Аллаға шөкер дип, үз эшен җиренә җиткереп эшләсен иде. Чөнки җиренә җиткереп эшләгән, эштән килгән табыш кына хәләл була торгандыр дим мин. Бәрәкәтле, хәләл, чын-чын курыкмыйча тота торган акчаларны алыйк дисәк, без барыбер Аллаһ Тәгалә безне нинди эшкә куйган, ул җитәкче булуда сынау ул бик зур. Теге түшәмгә төкереп ятмый бит алар, карап торасың, менә без президентыбызны да күзәтәбез. Инстаграм, әлеге дә баягы шул заман шире дисәк тә, Инстаграм менә кемдер сүгәйме, ләкин Хаман теге эшендәге каршындагы нине төшереп куя ди президентны. Сәгать 6-га эшкә килеп җитеп, син төшереп куя бер агачны булса да каршыдагы. Ул бит минем акчам күп, мин президент дип теге бит күтәреп түшәмгә текереп ятырга да була. Теге кешене сонга сукмаска да була. Ләкин үз үрнәгендә менә Инстаграмның шул яктан файдасы бүтән якта яшәгән, төбәктә яшәгән татарларның язмышында чагылдырып бара. Бөтен әйберне күрсәтеп кая җир. Ул бик зур нәрсә. Кешегә ул үрнәк сәламәт яшәү рәвешенә дә, бөтенесенә дә. Шундый ук кеше бит тимер түгел, уйласаң. Чыдый каян шул кадәр энергия ала, ничек яши дип менә ансында уйларга кирәк. Һәм беләсезме, без сүгеп, ачуланып, карганып утырып дөньяны яхшырта алмыйбыз берничек тә. Менә шул ил башларына, шул җитәкчегә, кемгә булса да Аллам көч-куәт бир, теге иман, мехрибан, шәфкать бир дип шулай сорарга кирәк. Ул теге автобус водителендә менә үзең утырып барган автобусның нәрсәгенә әйтеп бетермиләр, име? Ул һәрбер теге бөкедә сүгенеп утырырга кирәкми, бөкедә. Бер-береңә теләсә нәрсә әйтеп кычкыртып утырырга кирәкми, машиналарда утырганда. Теләп утырсың, бүтән эш эшлә, чөнки начар сүз ул бит энергетика. Ул өскә менеп китә дә үзеңә начар булып төшә, шуңа күрә яхшыны гына уйлыйк, яхшыны гына сөйлик. Кеше фәрештә түгел инде, ләкин тырышырга кирәк. Тырышсаң барбер нәрсә булырга кирәк. Омтылырга кирәк. Омтылырга. Резеля апа, сез шундый бәхетле кеше, субханалла. Бәхет белән уртаклашырга мөмкинме? Уртаклашырга кирәкме? Бәхет бик киң төшенчә инде. Ул теге Дулкын радиосында эшләгән вакытта шундый кызык. Менә ул әйтәм бит инде. Тормыш бит инде ул теге дөньяда карап торганда синең дә бәхетле кеше юк кебек тоелырга мөмкин, ләкин бөтен кеше инде. Аның эштә үзенең бүлмәләре бар, теге атлар белән, арбалар белән керерлек, Мәрьям Курага әйтмеш ди, безнең теге үз серләре, үзенең яшерен ниләре бар. Ләкин Дулкында эшләгән вакытта шуны гәспиле. Резеда Миннулловна, безнең главный редактор, инде шул әйтә, ниде, сездә бер кыз бар дип әйтәләр анда дип. Ул минем тормышның бик авыр вакытында килеп керде инде укуга. Менә әлеге дә баягы Алланың рәхмәте, бер тиен акчасыз трамвай белән барып, трамвайда контролерлар кирип, бөтен кешене тиеп алып чыгып киттеләр, эме? Нигә? Автобуска җыялар бит элек. Шунда мине җибәрделәр. Мин конкурска менә төгәл эштә килергә тиеш идем, шунда эштә конкурска килеп җитеп, Дулкынга кергән кеше мин 20 ел элек. Шул менә шунда ни әйтәдер ие. Ул кая, ул рәхәт вакыт булмаган инде ул бик.
Резидә мин улына әйтәдер, сездә бер кыз бар дип әйтә, безнең өстәге бер җитәкче дип инде. Президент аппаратыннан тыңлыйлар иде, дулкын бит ул теге Туфан абыйлар вакытында ачылган, әле бердән-бер татарча сөйли торган радио иде. Тыңлаганнар инде, "Не, шул кызыгыз сезнең мич башында яткан токмашы тавышы белән сөйли." Сезнең турыдамы инде бу? Әйе, анда дөньяда аннан да бәхетле кеше юктыр дип әйтәм дип, әйме. Шуңа күрә ул ничек дип әйтим, тавышта минем якыннар гына сизә, әгәр әни бер туганнар, ул бит инде туры эфирда эшләгән вакытлар күп булды. Бөтен кешегә син бик бәхетле булып тоелырга мөмкин, ләкин тавышның теге нечкә кылларыннан нәрсәдер бүтәнчәрәк икән якыннарың сизә. Гомумән кеше ул тууы белән, яшәү белән, сау-сәламәт булуы белән бәхетле. Менә урамда исерек аунап жатса да, осуждай итәргә кирәкми име, Аллам биргәнеңә мең шөкер, бу гыйбрәт кенә булсын бәндәләреңгә дияргә кирәк. Аяксызлар бар, кулсызлар бар, бөтенләй йөрергә тилмергән кешеләр бар, сөйләшә алмаган, күрә алмаган кешеләр бар. Менә бу дулкын тәртип радиосының ешлыгы беткән вакытта мин шаклар каттым, бөтен сукырлар оешмасы күтәрелде. Җылыйлар. Без менә ул ябылган көнне без ничек иттереп яшәп бетергәнне мин аны хәзер дә аңлый алмыйм. Ул күз яше. Мин әйтәм, Аллам, булар ярый менә безнең шикелле йөгереп җиреп торган кешегә ул радио бер нәрсә түгел дип әйтәсең, әйме? Тыңлый алганда тыңлыйсың, тыңлый алмаганда юк. Менә шуның белән яшәүчеләр бар. Юаныч Тавышлар. Ул менә аларга бәхет. Менә без аларны андый нәрсәдән мәхрүм итмәсәк, бер-беребезне рәхәтләнеп, куанып, тәртипне тыңлап, бәхетле булып яшәсен һәркемдә. Бәхет күрә белсәң, бөтен нәрсәдә бәхет. Менә шул йөри алуыңда, сөйли алуыңда, менә монда утыруыңда бик зур рәхмәт сезгә. Барсы өчен дә. Сезгә рәхмәт, Бәхетле булсын. Бөтен кеше дә бәхетле булырга хаклы. Аллаһ Тәгалә каршында без барыбыз да тигез. Шуңа күрә бер дә кимсенергә дә ярамый, үзеңне бүтәннәрдән аерып теге үсенергә дә ярамый. Аллаһ каршында бөтен кеше бер тигез. Теге патша әйткән бит, төрек патшасы, мине күмергә алып барганда ике кулымны чыгарып калдырыгыз әле дигән. Ике якка. Ни өчен алай дип султан? Ни өчен алай дигәчтен, менә мин султан булсам да үзем белән бер әйбер дә алып китә алмадым дип әйтер өчен дигән. Шуңа күрә Аллаһ каршында бөтен кеше бер, бөтенебез дә бәхетле булырга хаклы һәм бер дә кимсенмичә, бер дә масаймыйча матур итеп яши алсак. Амин, амин. Бик зур рәхмәт Резеда апа. Исән сау булыгыз. Шушы теләкләргә мин дә кушылам һәм хөрмәтле тамашачыларыбызга да рәхмәт әйтеп сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.